Буйдак егетләр хатын-кызлар турында бик күп нәрсә беләләр. Белмәсәләр, өйләнерләр иде. Дуслар, тәмле крашның чираттагы чыгарылышында бездә кунакта ике буйдак егет. Аңлашыла ки, әле 20 яшьтә генә булучы, җырчы, автор, башкаручы Ленар Яшин булса, инде яше 45-кә тутырып килүче, шулай ук автор, башкаручы, музыкант, җырчы егет Илназ Гарипов булачак. Димәк, Шимбә көнне сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле краш тапшыруда очрашырбыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.